Assalamu alaikum muhtaram millettaşlar. Bugün yakşembe hem Tatarlar tapşırığında atны davamında bulgan kayber vakigalarını barlarız. Biz özümüzün milletimizni, tilimizni, dinimizni, gırıf adetlerimizni saklıyız. Hem bizning bularning barısında kursetirge mümkünligimiz var. Ot kurşilerimiz Şuvastan'a rahmet. Şabaqsarda uzgan federal Saban toyu qonaqların Tataristan Respublikası Prezidenti Rüstem Minixanov ana şul sözler bilen selamladı. Hem Saban toyunun tiyişli derecede uyuşturulduğunu bilgilep, Şuvaşistan Respublikası başlığı Mikhail Ignatiev'ga öz rahmetlerini bildirdi. Bayram iki Respublikanın icadi kolektifleri katnaşında bay medeni programı hem milli kreş boyunca yarışlar bilen kuandırdı. Kilesi yılda federal Saban toyu kayda uzlaşacak. Anın simvolu tulpar at kimlerge tapşırıldı? Absolut Batır ne için maşinasız kaldı? Bu hem başka sorularga cevap Roza Diatulina әзірлеген video yazmada. Ülkesi, Başkırtistan, Mordovya, Estirhan ülkesi, bütün Rusya'dan jıyılgan milletteşlerimiz bugün Şabaqsarda Federal Saban toyda köngüleşe. Bu yıl 18. tapqır ötkərilə. Allah'a şükür ki keyifler bir kişi, bir motor itip geldik, iki avtobusdan zor delegasya bilen bizga bir kişi, bir motor yığıştırganlar. Tesirler bir gaybet, halkımızın milli beyremi şuşlay bütün Rusya boylap devam ediyor. Meni bik süyündüre çünkü biz şit tübeklerde yaşamışlar. Öz beyramlarımızı halkımızga jitkirige tırışıp yaşamışlar. Örnek alıp kaytasımız kile. Şabaqsar şahara bir kişi, Şabaqsarda hem Şuvaşiyada yaşamış Tatarlar birdem. Allah'a şükür beyramni bek motor etip karşılıyoruz. Başka tübeklerden kelgen konaklar da bütünüsü de bek şat. Şulay bizge ata babalarımız kaldırgan mirasını devam ettirge gerek. Şuşu federal Saban toyu bizge barlık dünyada bulgan bütün Tatarlarını birleştire. Mene Uraldan sizge bütün Tatar, onda yaşayan başka halklar isminden size barızga selam jitkiremiz. Federal Saban toyga Rossiyaning 41 төбәгеннән 500-гә якын милләттәшләребез җыелды. Беренче көнне Чуваш дәүләт опера һәм балет театрында ике республика сәнгать әһелләре тарафыннан концерт куелды. Ә инде Сабан туйның рәсми өлеше Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән Чувашстан Республикасы башлыгы Михаил Игнатьев килүдән башланды. Алар җәяүлеләр урамындагы халык белән аралашып, җирле осталарның кул эшләре белән танышып чыкты. Бәйрәм Чуваш дәүләт опера һәм балет театры каршында урнашкан мәйданда дәвам итте. Чувашстан Республикасы һәм Татарстанның Түбән Кама шәһәре әзерләгән күркәм мәдәни чара төрле милләт халыкларының дуслыгын, бердәмлеген чагылдырды. Бик зур рәхмәт менә безнең күршеләргә. Без чынлап торып әйткәндә ут күрше. Без бергә яшибез. Без бергә уртак фикер табабыз. Монда безнең татарлар яши. Алар матур итеп эшләй, шушы республиканың байлыгы өчен. Киләчәктә дә шулай дус булып, матур итеп яшәргә насип булсын. Барыгызны да Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. И этот федеральный Сабантуй 2018 будет вписан золотыми буквами в историю нашей любимой Российской Федерации. Федераль Сабан туйында Чувашстанда яшәүче актив милләттәшләребезгә бүләкләр, рәхмәт хатлары, медаль, дәрәҗәле дәүләт исемнәре бирелде. Чувашстан Республикасының татар милли мәдәни мөхтәриятенә автомобиль бүләк ителде. Бүтәнде безнең милләт өчен, татарлар өчен түгел, бу Чабаксар шәһәрендә безнең төрки дусларыбыз, без 1000 ел бергә Чуваш халкы белән бергә яшибез. Бер нурҗанны күреп, бер рәхәтне бергә күреп, гомер итәбез, бергә телләрне саклыйбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Менә бу федераль Сабан туйның иң кыйммәте шунда, менә шу монда яшәүче халыкларга күрсәтәбез аны. Менә без төрки халыклар, Сабан туйы, Ага туй, менә шу дөньялыкта да барсын иде киләчәктә дип аваз салабыз. Аллага шөкер, алар да рәхәтләнеп шу Сабан туйда катнашалар һәм безне үз итәләр.
Чабаксарга Россиянең төрле төбәкләреннән дин әһелләре дә җыелды. Алар милли бәйрәмнәребезнең динне саклауда керткән өлеше зур дип ассызыклады. Мәрҗани хәзрәтебезнең шундый бер сүзе бар, өч нәрсә бар, динебездән булмаса да динебезне саклый. Беренчесе милли кием, икенчесе гырыф-гадәт һәм милли тел. Yani bu әйбер динебезне саклый. Динебезнең бер өлеше булмаса да динебезне саклый. Инде бу бәйрәмнәр халкыбызны берләштерә. Хәзер бүген күрәсез, татарча гына аралашырга тырышабыз. Ягъни бу татар мөхитенең бер өлеше булып санала. Шуңа күрә шундый бәйрәмнәр, шундый чаралар күбрәк булса иде. Кайберәүләр бәлки бу бәйрәмнәр турында төрле фикердә булырга мөмкин. Ләкин шунысы көн кебек ачык, кайда гына барып Татарстан Сабан туен уздырмасын, анда яшәгән безнең меңләгән милләттәшләребезнең рухын, күңелен һәм дәрәҗәсен башкалар алдында күтәреп калдыра торган мәҗлис ул. Сабан туе шәһәрнең Кызыл мәйданында һәм Ана һәйкәле янында үткәрелде. Милли бәйрәмебезнең күңелле уеннары, татар халык җырлары, биюләре беркемне дә битараф калдырмады. Чабаксар шәһәренең ике мәйданын тоташтыручы әлеге күпернең буена Татарстан Республикасының байрагы эленеп тора. Бу бик үзенчәлекле нәрсә, чөнки бу күпернең озынлыгы 350 метр. Шунысын да әйтеп китәргә кирәк, моңарчы бер кайда да Татарстан Республикасының байрагын шундый озынлыкта элгәннәре юк иде әле. Чуаштанда яшәүче милләттәшләребез Сабан туйны сөенеп, зарыгып көтеп алган. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылган әлеге чарага әзерлекләр 1 ел элек башланып киткән. Без бит инде татар халкы һәр вакыт әйтәбез. Кояш чыга икән, ох, Аллам бирде, кояшлы матур көн була дип. Сабан туй вакытында яңгыр ява әйтәбез инде, уңышларыбыз күп булыр, шуңа күрә менә бүген кояш та булды. Бәләкән яңгыр да юып алды. Шуңа күрә Алла бирсә кояшлы да һәм яңгырлы да булырбыз, һәм безнең уңышларыбыз да күп булыр. Чыннан да, һава тырышы алышынып торса да, кәефләр күтәренке. Милли уеннарда катнашучыларны, мәйданда көрәшүче батырларны да куерган болытлар җил, яңгыр куркытмады. Федераль Сабан туйының абсолют батыры исеменә Мариэлдан Муса Галләмов дип табылды. Муса, кисләрегез ничек әйдәгез? Нормально. Нормальмы? Ничек җиңдегез? Әйбәт. Алышмадымы? Юк. Бик авыр булмады, Аллага шөкер. Әмма Татарстан президентыннан автомобиль абсолют батырга эләкмәде. 6 батыр арасында лотерея уйнатканнан соң автомобиль ачкычын Чуашстанның Шыгырдан авылыннан Ринас Саддаровка тапшырдылар. Бүләкне машинаның шыбага белән уйнатылуы регионнар арасында дөрес күренеш дип нишәтәсең инде, потому что шулай кирәктер ул. Башка регионнарда көрәшне үстерү өчен Яшьләрне көрәшкә тартырга кирәк һәм җәлеп итәргә кирәк балаларны. Сабан туе ул бүләкләр бәйрәме. Менә без дә бүген Кукмара сәүдә маркасы белән бергә Чуаштанда яшәүче милләттәшләребезгә менә шундый бүләк әзерләп куйдык. Менә шушы 3 литрда ит кыздыра торган таба Шәйдуллиннар гаиләсенә бирелә. Рәхим итегез. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт яусын. Улы рәхмәтләрем, зур рәхмәт яусын. Яңа Гасыр каналына безне шулай һәр вакытта күрсәтеп торганыгызга, дөнья татарларына, безнең җырларыбызны, моңларыбызны, безнең авылларыбызны, бөтен Чуашстан татарлары исеменнән дә мин чын күңелдән сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Федераль Сабан туйының символы Тулпар ат сыны Коми Республикасы вәкилләренә тапшырылды. Димәк, киләсе елда Коми Сабан туенда очрашачакбыз. Роза Диатуллина, Татарлар, Чуашстан Республикасы. Соңгы вакытта мәктәпләрдә милли телләрне укыту буенча килеп туган вазгыятьтә татар телен саклау, дәресләрнең санын киметмәү һәр кешенең уртак бурычы булырга тиеш. Бу татар теле укытучыларының 7нче Бөтен Россия курултаенда яңгыраган фикер иде. Россиянең 30 төбәгеннән һәм Татарстаннан сайланган делегатлар катнашында узган зур чарадан Рәмис Сафин репортажы. Илебез төбәкләрендә эшләүче татар теле укытучыларын Казан кабат үзенә җыйды. Узган съездларда 500 делегат катнашкан булса, быелгысында аларның саны 700-гә җиткән. Әйтер сүзләр, күңелне борчыган сораулар, йөрәкне әрнетерлек фикер тәкъдимнәр, милләтнең киләчәге турындагы уйланулар да байтак җыелган. Без монда 8 кеше килдек, делегация җыйдык. Безгә кирәк иде 3 директор, 3 укытучы һәм 2 җәмгыять эшлеклесе.
Һәм кызганычка каршы татар мәктәп директорын табу кыен булды. Мин шуны уйлап килеп утырам, ярый әле таптык. Тагы 4-5 ел үтсә, әле бер директорны таба алмабыз, бер укытучыны таба алмабыз. Татар теле сәгатьләре бездә кимемәде. Киресенчә, 10-нчы сыйныфта біз хәзер әдәбиятны 3 сәгать укыттык. Бер дәрес, бер сәгать татар теле. Дистә еллар дәвамында милләт өчен хезмәт итүче, танылган галимә Хәнисә ханымның борчылуы урынлы. Чөнки күптән түгел генә Россия Дәүләт Думасының мәктәпләрдә милли телләрне укытуны мәҗбүри түгел, ирекле итү турындагы канунны беренче укылышта кабул итүе күпләрне борчуга салды. Бу хакта съездның пленар утырышында да сүз күтәрелде. Без бу закон проекты турында Дәүләт Советында инде уртага салып сөйләштек. Бәлки беләсездер, ишеткәнсездер, без инде әле рәсми рәвештә кергәнчегә кадәр үк Татарстан Дәүләт Советыннан бу законны кабул итү һич кенә дә ярамый дип Россия Дәүләт Думасына мөрәҗәгатебезне җибәрдек. Инде бу закон проекты безгә рәсми рәвештә килгәннән соң без тагын бер тапкыр җыелып, бу закон проектына сүз алып бардык һәм бу закон проектын хупламаска дигән карар чыгарып шулай Дәүләт Думасына җибәрдек. Съезд делегатларын сәламләргә Россия Мәгариф һәм фән министрлыгыннан килгән вәкил телләр турындагы канунга үзгәрешләр кертү хакында аңлатырга тырышты. Это беспокойство, оно дошло в полной мере до всех федеральных властей и власти, поэтому работа с законопроектом идет вдумчиво, и несмотря на то, что он принят в первом чтении, вместе с этим актом было принято специальное постановление Государственной Думы, в котором были прописаны параметры поправок, которые будут внесены в законопроект во втором чтении. Съездның секция утырышларында гына түгел, пленар утырышларында да кайберәүләрнең телне гаиләдә өйрәтергә кирәк дигән фикерләрен ишетергә туры килде. Әлбәттә, укытучылар гына түгел, татар иҗтимагый җәмәгатьчелеге дә әлеге фикер белән килешми. Гаиләләрдә ана теленең хәле бик кызганыч хәлдә. Бала үстерә торган әти-әниләр үзләре татар телен белмиләр, татар телендә сөйләшмиләр. Инкар итәләр дисәк тә әле ялгыш булмас, шуңа күрә гаиләдә генә саклап була дип сөйләшү бүгенге көндә ул әлбәттә дөрес була алмый. Татарстан Мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Илсур Һәдиятуллин пленар утырышта чыгыш ясап, бүгенге шартларда татар телен укыту өчен заманча технологиялар кулланып, фәнни методик үзәкләр булдыру һәм күп милләтле илдә ана телен укыту концепциясын эшләү проблемасын күтәрде. Безнең өчен бүген ана телләрен һәм Россия республикаларының дәүләт телләрен уку планының мәҗбүри өлешендә укытуны билим бирүнең федераль дәүләт стандартларына ныгыту, норматив документларга үзгәрешләр кертү аеруча мөһим. Милли мәгариф мәсьәләләрен ишенә алган дәрәҗәдә фәнни методик ярдәм күрсәтүче үзәк торгызу кирәклеге шулай ук зарур. Бүген Россия төбәкләрендә генә түгел, хәтта Татарстандагы татар мәктәбе дип йөртелгән мәктәпләрдә дә уку процессының байтак өлеше рус телендә алып барыла. 714 татар мәктәбе эшли дибез. Әгәр эштәлеген карасаң, күбесендә мөхит рус телендә. Чаралар рус телендә, аралашу теле рус теле, соңгы хәйран бәйрәмнәр рус телендә. Мин әле татар телендә белем бирүгә кагылмадым. Съездның секция утырышларында мәктәпләрдә милли кадрлар мәсьәләсе дә күтәрелде. Төбәкләрдә татар теле укытучыларына кытлык та бар. Ульяновск өлкәсендә һәм Ульяновск шәһәрендә безнең һәрбер мәктәптә татар теле дәресләре алып барыла. Төрле формаларда түгәрәкләр, факультативлар, спецкурслар. Менә бу татар теле дәресләрен, түгәрәкләрне татар милләтеннән булган физика, химия, биология һәм башка предмет укытучылары алып бара. Менә шундый проблема бар бүгенге көнгә. Чиләбе шәһәрендәге 81-нче мәктәптә 800 укучының 400 татар милләтеннән булып, Муса Җәлил исемен йөртсә дә, татар теле фән буларак укытылмый. Безнең мәктәптә факультатив кружок буенча укыталар татар телен һәм әдәбият. Начальный мәктәптә и 5-6 класста. Хәзер инде менә 8-нче класска китәбез инде. Мәктәпләрдә ана телендә укыту һәм балалар бакчаларында милли тәрбия бирүнең матур үрнәген күрсәтү максатыннан оештыручылар делегатларны республиканың Кукмара районына алып бардылар. Шунысы игътибарга лаек. Кукмара күп милләтле район. Биредә 78% татарлар, 15%
удмуртлар, 6% руслар. Барса 29 милләт вәкиле гомер итә. Районыбызда нинди генә чор булуга карамастан, татар теле балалары татар телендә белем алдылар, рус балалары рус телендә. Удмурт 6 удмурт мәктәбебез бар, алар удмурт телендә, удмурт телендә мәктәпләр, һәм бер мари мәктәбебез, аның да бер филиалы башлангыч мәктәбендә сакланды, һәм бер урта мәктәп. Балалар бакчаларында да нәкъ шулай ук телләрне өйрәнү, ана телен өйрәнү безнең булды, булачак, дәвам итәчәк. Бу шагыбыз бик нишкә булмасын өчен мамак истибез. Районның балалар бакчаларындагы этномәдәни эшнең оештырылуы да күпләр өчен үрнәк булып тора. Миңа мәктәпләрдән дә битәр балалар бакчасына эләгү бик каты күп нәрсә бирде. Бу эш белән эшләүне үземә тәҗрибә итеп бик каты күп алдым. Бу акварель белән эшләү, без аны хәтта күргәнебездә юк иде. Мин аны бик яхшы багып торып үземә алдым. Мастер-класслар күрсәтергә можым Нижгар өлкәсендә. 3 көн дәвам иткән съезд барышында илебезнең 30 төбәгеннән килгән укытучылар өчен министрлык күп кырлы мәдәни программа әзерләгән иде. Алар Казанның тарихи урыннары буйлап экскурсияләрдә булдылар. Кичен исә Тинчурин театрында спектакль карадылар. Әлбәттә инде дәрестән тыш чараларны әзерләгәндә укытучылар өчен алары да файдалы булачак. Казан шәһәреннән һәм Күкмара районыннан Рамис Сафин, татарлар. Татар тарихы, әдәбияты, сәнгатенә багышланган яңа китаплар әлдән-әле басылып тора. Без дә үз чиратыбызда сезне әлеге басмалар белән таныштырып барырга тырышабыз. Бүген аларның рәтен 15-16 гасырларда Мәскәү Русе һәм татар ханлыклары дигән китап тулыландырды. Авторы тарих фәннәре кандидаты Булат Рәхимҗанов. Презентация Татарстан Республикасы Фәннәр академиясендә узды. Тулырак киләсе видео язмада. 15-16 гасырларда Мәскәү Русе һәм татар ханлыклары китабы 3000 данәдә Татарстан китап нәшрияты тарафыннан басыла. Бу китапның төп максаты Алтын Урдадан соңгы дәүләтләр системасында Мәскәү Русының урынын күрсәтү. Китапның авторы тарих фәннәре кандидаты Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты өлкән фәнни хезмәткәре Булат Рәим улы Рәхимҗанов. 15-16 гасырларда Мәскәү Русе һәм татар ханлыклары дип аталучы басма аның 3нче хезмәте. Авторга әлеге китапны язу өчен 7 елдан артык вакыт кирәк була. Бу тема мине инде күптән кызыксындыра иде, ди ул. Когда мы учились в 90-е годы в учебниках, они еще были советскими тогда. Этот период практически как бы по период в той проблематике, которая касалась взаимоотношений с татарами, он практически исчезал. То есть вот то, что я помню, это 1480 год, состояние на Угре, это событие освещалось в учебниках. И после этого уже взятие Казани. Но там прошло практически 100 лет, и ничего в моей памяти нет. И мне просто интересно стало, неужели так все было просто и прямолинейно. Там уже по этой теме много писали очень. В основном то, что я читал, картина была однобокой, либо с одним знаком плюсом, либо с минусом. Китап рус телендә гади, аңлаешлы итеп язылган, 239 биттән тора. Мәскәү Русе һәм татар ханлыклары арасындагы мөнәсәбәтләрне шул чур кешеләренең гамәлләре аша аңлатырга тырыштым, ди Булат Рәхимҗанов. Российская имперская историография дореволюционная и советская историография акценты делала на военном противостоянии, ну, скажем так, на антагонизме между вот этими двумя мирами. Историография, которая на так называемом Западе, ну, то есть англоамериканская, она акцент делала на дружественности как раз этих отношений. И мой вывод такой, что все-таки, конечно, дружбы там не было. Было сотрудничество, оно было вынужденное. Вот в то же время там столько интересных нюансов через источники проступает про как раз условно, скажем так, дружественное взаимодействие, про контакты взаимные, про то, что они переписывались, правители друг с другом. Не только даже друг с другом, например, Иван III, великий князь московский, он переписывался с женой крымского хана Менглидерея, Нур-Султан, которая до этого была женой казанского хана. Все это было вот так переплетено. Ее сыновья, допустим, вместе с ней делали вояж из Крыма в Казань через Москву. Это не мешало, кстати, потом этому Сахиб-Дирею весьма агрессивную политику проводить по отношению к Москве. В
кто-то пишет, как Лев Гумилев, в общем. У меня тут больше частностей. Вот. Конечно же, были использованы и архивные источники. Это Российский государственный архив древних актов в Москве. 15-16 гасырларда Мәскәү Русе һәм татар ханлыклары китабы 5 өлештән тора. Беренче өлешендә татарларның ничек итеп Мәскәүгә килеп эләккәннәре хакында сөйләнелә. Икенче бүлек Алтын Урда ничек юкка чыкты дип атала. Өченче бүлектә Касыйм, Казан, Әстерхан һәм Себернең Мәскәүнең ичке сәясәтендәге роле хакында сөйләнелә. Дүртенче бүлектә Касыйм ханлыгы белән мөнәсәбәтләр ачыклана. Бишенче бүлек йомгаклау бүлеге. Татарлар өчен Мәскәү чит яисә үзләренеке булганмы дигән сорауларга җавап бирелә. Моңарчы башка милләт вәкилләре ул турыда яздылар, әмма татар күзлегеннән карап түгел. Һәм анда бик кызгай берләр чынлыкта менә Мәскәү кешегә барган шарт турында сүз бара монда. Шуңа күрә еш кына татар күзлегеннән карамыйча язылган китапларда инде Мәскәүдә татар ханлыклары белән аларга теге түбәлестеп караган дигән шундый карашлар бар. Әмма ишенә кереп карагач бөтенләй башка бер килеп чыга. Мәсәлән, рус елъязмаларындагы бәяләр белән русларның шул вакыттагы дипломатик хат алышлары арасында зур аерма бар. Дипломатик хатларда көндәлек тормыш тасвирланган, реаль ситуация тасвирланган. Һәм анда татар һәм Мәскәү князьләренең мөнәсәбәтләрендә әле Мәскәүнең үзен югары итеп куя алмаганына күренә. Елъязмаларда инде Мәскәү вакытта үзен югары итеп тота. Чөнки идеологик хәзерлек башлаган була инде, алга таба татар ханлыкларын бетерүгә. Ансы да теге 16-нчы гасырның башларыннан гына ачык күренә башлый. Менә Булат Рахимҗанов шушы әйберләрне чагыштырып карап, ачып салган ул вакыттагы бер-берсенә карашларны. 15-16 гасырларда Мәскәү Русе һәм татар ханлыклары китабын татар китап нәшрияты кибетләреннән яисә рәсми сайтлары аша сатып алырга була. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Татарстан Яңа гасыр телекомпаниясе дөнья буйлап сибелгән милләттәшләребезнең тормыш көн күреше белән һәрдаим таныштырып бара. Бу төрле төбәкләрдә эшләп килүче хәбәрчеләр пунктларында зур хезмәте. Шушы көннәрдә Казакъстанның Астана шәһәрендә дә хәбәрчеләр пункты ачылды. Бүген без сезгә беренче сюжетны тәкъдим итәбез. Дөньядагы һәр илнең үз йөзе бар. Бүген без Казакъстан башкаласы Астанада, аның нәкъ үзәгендә. Бәйтерек башкаласының символы янында. Бу илдә яшәүче милләттәшләребез торган җирләренең тарихы белән кызыксына, аны яхшы белә. Без дә читкә китмичә сүзебезне шуннан башларга булдык. Казакъстанда дуслык һәм татулыкта 100дән артык этнос яши. Статистика саны буенча татарлар 6нчы урын били. Казакъстан татарлары тормышы, яшәеше белән якыннанрак таныштыру максатында шушы көннәрдә Астана шәһәрендә хәбәрче пункты ачылды. Узган атнада Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Казмедиа телеүзегендә булды һәм телекомпанияның корпунктын ачу тантанасында катнашты. Телебез, динебез, күп кенә гореф-гадәтләр бер. Аннан соң безгә моннан алар үзләренең гореф-гадәтләрен яхшырак сакладылар. Менә ул аны күрсәтергә кирәк безнең халыкка. Казакъстан тарихына татар халкының күренекле уллары һәм кызлары исемнәре язылган. Алар арасында күренекле язучылар, рәссамнар, галимнәр һәм музыкантлар. Рәсми мәгълүматларга караганда, Казакъстанда якынча 210 мең татарлар яши һәм хезмәт итә. Туган телне, мәдәниятне, гореф-гадәтләрен торгызу һәм саклап калу өчен татар халкы берләшмәләр оештыра, мәктәпләр ача. Барлык Казакъстан татарларны белештерү өчен 2017 елда Астана шәһәрендә Казакъстан татарлар һәм башкортлар конгрессы оештырылган. Ул бөтен дөнья конгрессы белән ныклы бәйләнештә эшли. Казакъстан татарлар конгрессы Казакъстан халкы ассамблеясы белән структурасына карый. Безнең Казакъстандагы татар һәм башкорт этно-мәдәни үзәкләре ассамблея тарафыннан оештырылган барлык чараларда актив катнашалар. Бүген конгресска 35 татар һәм татар башкорт оешмалары керә. Төп максатлары этникара татулык тәэмин итү, Казакъстан халкының бердәмлеген ныгыту, татар һәм башкорт халыкларының туган телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калу, тарихи ватан белән мәдәни һәм икътисади элементләрне үстерү. Әдилә Тухбатова, Бауржан Кажаканов, Татарлар, Астана, Казакъстан. Хөрмәтле тамашачылар, алдагы көндә дә сезнең белән очрашырбыз дип бүгенгә саубуллашабыз. Җанга җылы, дөреслеккә калкан, кирәк булыр килер чорда да. Сау булыгыз.